Мәскәү шәһәре. Понаехали КВН командасы. Дуслар, безнең буйнан соң зур банкет булачак. Ләкин кызганычка каршы безне Мәскәүгә китә торган поезд аркасында без аңа ләгә алмыйбыз. Шуңа күрә без банкетны хәзер монда ясаячакбыз. Ниһаять, финал. Сезон дәверендә Юля бит безнең яңа 2 татар теле сүз өйрәндеме? Әйе. Нинди? Нинди? Ярдәм итмә аңа. Каршы алыгыз безнең банкетыбызда моңлы сандугашыбыз Зарина Хасаншина. Чәчәкләр, аппак язлар микән, ак өметләр микән күзләрдә. Аклы күзләр, аклы күзләр. Гафу итегез, әмма, гафу итегез. Бик кыен, ләкин бер генә тост әйтим, бер генә тост. Ярыймы? Китәле моннан, уен бара, финал, нишләп йөрисең? Кадерле жюри әгъзалары, мин сезне шундый хөрмәт итәм, шундый хөрмәт итәм. Сине Илназ, сине Айваз, сине Линария, Җәвит абый, сезне, о, Илшат абый. Илшат абый, сез бит шундый талантлы. Шуңа күрә мин сезне хөрмәт итәм. Рәсәйдә 2 кеше генә талантлы. Сез һәм мин хөрмәт итәм. Сине дә хөрмәт итәм. Шык тамчысы булып түгелле ак гөлләрдән җанчысы алып. Туктагыз. Нигә соң мондый матур атмосфералы кичтә безне бер кеше дә биюгә чакырмый, а? Ничек инде шакырыма? Линария. Линария, сарымсак яратасың икән. Линария, мин әлдә истә синең белән беренче күрешүләр. Кара озын чәч, кара колготки, кызыл туфли. Эх, элек сәер егет идем мин, а? Линария, әйдә, Казандагы квартираны сатабыз да. Биектауда 2 фатир алабыз. Икебез рәхәтләнеп айрым яшәрбез. Рәхәт бит. Линария, сиңа минем белән бик уңайлы булачак. Сиңа интеге бала табасы юк. Минем эшәү бар инде. Линария, кичкә кадәр яңа рәхмәт, Линария. Шык тамчысы булып түгелле ак гөлләрдән җанчысы алып йөрәкләргә. Туктагыз. Минем бар бер притча. Высоко. Бик таудамы? Линар, бар китәле, камаш алып йөрмә. Менә оныттым да инде. Тукта, борчылма. Теге без Мәскәү командасы булгач, сезгә московский бүләк әзерләдек.
Бумы инде московский бүләк. Әйе, аграркаңны біткәш, Мәскәүгә килгән шаңнарсың. Барса. Соң, Туктале, Динар. Нәрсәдер озакладык әле без бу банкет белән. Түгәрәкләргә кирәк бит инде. сен бит инде болай да түгәрәк. Мин әйтәм, поездга өлгермибез. Шулай, әйдәгез җыендык диергә кирәк иде. Шулай әйттем бит инде. Кадерле тамашачы, кадерле жюри әгъзалары. Мин бу сезонны каты алкышлар өчен уйнадым. Ә мин бу сезонны мине телевизордан күрсәтсеннәр дип уйнадым. Әмин. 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 Татарча сөйләшәм. Ә сезнең белән булды Мәскәү шәһәреннән Понаехали КВН командасы. Рәхмәт.